Бисмиллахир-рахманир-рахим. Мухтарам жамағат, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллах Таала һәр кайсыбызга да үзенең шиксез сәламын, рахматын һәм баракатын җирештирсә иде. Мин үз чыгышымда иман нәшриятының татар рухи мирасын торгызудагы роле турында сөйләп үтәсем килә. Татар халкы элеклектән динле, язмалы, мәдәниятле халык булып тора. Халкыбызның 1000 еллык язма әдәбияты бар. Менә шундый байлыкка ия булган халыклар дөньяда бик сирәк. 19 гасырга кадәр китаплар кул язма рәвешендә таралды. Билгеле булганча 1800 елда Казанда типография ачыла. Соңрак шәхси басмаханәләр барлыкка килә. Һәм китаплар меңләгән тиражлар белән тарала башлый. Сезгә Карл Фуксның сүзләрен китерәсем килә. Ул 19 гасырда Казанда хезмәт итә һәм халкыбыз турында шундый сүзләр әйтте. Татар халкының укый белүе Европа халыклары арасында югары дәрәҗәдә тора. Татар халкы 19 гасырда бик белемле, бик мәгърифәтле халык булган. Татарның һәр йортында иң кимендә Коръән һәм Алифба китабы булган. 1917 елгы инкыйлабтан соң мәчетләр, мәдрәсәләр ябыла. Китапларны бастыру эше туктатыла. 1929 елда гарәп графикасы алышына. Татар халкы 1000 ел дәвамында кулланылган язудан мәхрүм кала. Шулай итеп ул үзенең дини, рухи мирастан да ерагая. Гарәп язуы белән язылган мирастан да аерыла. 80нче елларда хөррият җилләре исә башлый. Мәчетләр төзелә башлый, искеләре торгызыла, мәдрәсәләр ачыла. Әмма дини әдәбият юк дәрәҗәдә була. Чөнки совет чорында күп кенә китаплар юкка чыга, аларны бетергә тырышалар. Шуңа күрә мәчетләр, мәдрәсәләр төзелсә дә, дини әдәбиятка бик зур ихтияҗ була. Бу проблеманы хәл итәр өчен Вәлиулла хәзрәт Якупов иман нәшриятын оештыра. Бу нәшрият 1990 елда эшли башлый. Дини матбугат, газеталар, журналлар басыла, төрле дини әдәбият бастырыла. Иман нәшрияты татар рухи мирасын торгызуга зур өлеш кертә. 1990 еллар башында күп кенә дәреслекләр бастырыла. Мәсәлән, Ахмад Хади Максудиның Шифахия китабы, Муалим әввәл, Муалим Сәни китаплары, Сингатулла Бикбулатның дин дәресләре китаплары һәм башка гына күп кенә дәреслекләр. Төрле дугалар, гыйбадәт мәсьәләләрен аңлатучы китаплар басыла. Шулай итеп, көндәлек тормышта һәр мөселманга кирәк булган китаплар басыла. Вәлиулла хәзрәт татар дин галимнәренең күп кенә хезмәтләрен бастырырга тырыша. Алар арасында Шәһәбәддин Марҗани, Муса Бигиев, Габдрахим Мутазимани, Галимҗан Баруди, Разеддин Фәхретдинов һәм башкалар. Хәзерге вакытта иман нәшрияты үз эшен дәвам итә, татар дин галимнәренең китапларын бастыра һәм мин үз чыгышымда соңгы 2 елда чыккан китаплар турында бераз сөйләп китәсем килә. Шундый китапларның берсе Әхмәд Вәли Рахиминың Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сайланган 100 хадис шәрифе. Әхмәд Вәли Рахими Мишкатул Масаби дигән китапны яхшы белгән һәм шушы китаптан 300 хадисны сайлаган. Һәм шушы хадислар 3 китап итеп чыкты. Без Аллаһның рәхмәте белән 2 китапны бастырдык. Беренче һәм икенче китапны. Өченче китап инде басмага әзерләнә. Һәм менә шунысы кызык, Әхмәд Вәли Рахими шушы Мишкатул Масаби дигән китаптан гыйбадәт мәсьәләләрен аңлатучы хадисләрне җыйган. Хәнәфи мәзһәбе дәлилләрен җыйган. Икенче китап Галиаскар Камаловның тәрҗемәсе. Ул Дакайкул Ахбар дигән китапны гарәп теленнән татар теленә тәрҗемә иткән. Барыбызга да бу шәхес билгеле. Ул театр белән бәйле, ләкин шуңа карамастан гарәп телен дә яхшы белгән, чөнки ул мәдрәсәдә укыган һәм гарәп теленнән Дакайкул Ахбар дигән китапны тәрҗемә иткән. Бу китапта кыямәт көне билгеләре, кыямәт көнендә булган хәлләр турында сөйли. Шулай ук без
бастырдык Шейхул Ислам Аль-Хамидиның тәрҗемәсен, дөресрәк инде Мухаммад Абдо тәфсирен Шейхул Ислам Аль-Хамиди тәрҗемә иткән. Мухаммад Абдо ул инде каршылыклы шәхес, ләкин Шейхул Ислам Аль-Хамиди шушы тәфсирнең әһәмиятен күргән һәм гарәп теленнән татар теленә тәрҗемә иткән. Билгеле булганча 2016 ел Абу Ханифа мәзһәбе елы дип игълан ителде Татарстан мөфтияте тарафыннан. Шуңа күрә без инде шул ел кысаларында рус телендә дә бер китапны бастырдык. Абу Ханифа и его мәзһәб дип атала. Бу китап 3 өлештән тора. Беренче өлештә Абу Ханифаның тормыш юлы, аның хезмәтләре турында. Икенче өлеш без Аль-Фик Аль-Акбар китабын алдык һәм аның тәрҗемәсен куйдык. Шулай ук өченче өлештә актуаль дини сорауларга җаваплар тупланды. Күптән түгел без әмәли китабын бастырдык. Бу китап гарәп телендә язылган. Аны Шейхул Ислам Аль-Хамиди татар теленә тәрҗемә иткән. Ул шигъри әсәр акыйданың мөһим мәсьәләләрен аңлата. Менә безнең революция кадәр булган мәдрәсәләрдә бу китапны яттан өйрәнгәннәр. Сез дә шушы китап белән таныша аласыз. Ул инде сатуда бар. Әйтергә кирәк, менә 19 июль көнне, ул көнне Вәлиулла хәзрәт фаҗигале төстә вафат була. Иман нашрияты Апаны мәчете белән бергәлектә шушы көнне Вәлиулла хәзрәтне искә алу чарасын уздыра, аның каберен зиярат итәбез һәм Апаны мәчетендә фәнни-гамәли конференция үткәрәбез. Ул конференциядә мөһим мәсьәләләрне күтәрәбез. Менә бу ел бу конференциядә без татар ишаннары турында документаль фильм тәкъдим иттек. Ул фильмны Иман нашрияты Татарстан мөфтияте белән бергәлектә әзерләде. Әлеге документаль фильмда 19 гасырда һәм совет чорында халкыбызга хезмәт иткән, рухи әхлакый тәрбия биргән татар ишаннары турында сөйләнә. Менә бүгенге көндә күп кенә дин кардәшләребез, бигрәк тә яшьләр арасында шундыйлар бар. Тасаввуф нәрсә ул? Ишаннар кемнәр ул? Менә шушы сорауларга җавап бирә алмыйлар. Тасаввуфны дөрес аңламыйлар. Менә без шушы фильмда аңлатабыз, нәрсә ул тарикат? Тарикат остазлары кемнәр алар? Чөнки безнең тарихыбыз, ислам тарихы, татарларда ислам дине шушы остазлар белән нык бәйле. Безгә яхшы белергә кирәк, традицион ислам нәрсә ул? Менә тасаввуф ул традицион исламның бер өлеше, аерылгысыз бер өлеше. Тасаввуф ул ислам диненең рухи әхлакый ягы. Менә монда Рафик Мөхәммәтшевич та искә алды Чечняда узган конференцияны. Менә анда әһле сөннәт вәл җәмәгать турында сөйләштеләр. Нәрсә ул әһле сөннәт вәл җәмәгать? Әһле сөннәт вәл җәмәгать ул динебезнең 3 өлеше. Беренчесе иман, икенчесе ислам һәм өченчесе ихсан. Иман мәсьәләләрен акыйда өйрәнә, ислам, ягъни фикъ мәсьәләләрен фикъ фәне өйрәнә. Инде әхлак мәсьәләләрен, күңелләребезне паклау, нәфесләребезне тәрбияләү ысулларын, истәмә ысулларын тасаввуф юлы өйрәнә дип әйтергә кирәк. Менә бу фильмда без таныштырабыз шундый улуг шәхесләр белән: Мөхәммәд Закир Ишан Чистави, аннары Зайнулла Ишан Расули, Баязид хәзрәт Хайруллин, Сираҗетдин улы Гали Ишан, Гарифулла хәзрәт Гайнуллин һәм башка шундый улуг шәхесләр турында сөйлибез. Бу шәхесләрне без белергә тиеш, алар безнең өчен зур үрнәк булып торалар һәм менә шушы фильм аша без күпмедер дәрәҗәдә белә алабыз, ишаннар кемнәр булган, алар нинди юлда булган һәм тасаввуф нәрсә ул. Менә бүгенге чарада мин шушы фильмдан сезгә эзек күрсәтәсем килә. Бу фильмда без ишаннар турында гына түгел, совет чорында халыкка хезмәт иткән дин әһелләре турында да сөйлибез. Менә фильмның ахыргы өлешендә без күрсәтәбез Әхмәт Заки хәзрәт Сафиуллин һәм Габдулхак хәзрәт Саматов турында. Шушы фильм ул рус телендә әзерләнде. Аны YouTube'та карарга була, шулай ук муфтият сайтында, Ислам Today сайтында шушы фильмны карарга була. Тулы вариантны шушы сайтларда карарсыз. Инде Аллаһ Тәгалә шушы җыелышны
кабуллардан кылсын, киләчәктә дә изге хезмәтләребезне дәвам итәргә насыйп булсын барчабызга да.